Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбыр темалар турында. Стеналарда суага, фатирда солкын, ни өчен шәһәрдәшебезгә кирәкле ярдәм күрсәтелми. Бәйрәм көннәрендә Чаллыда күпфункцияле үзәкнең эш графигы үзгәрәчәк, хәзер бина ничек эшләячәк. Хатлар, музыка һәм актерлар, Татар драма театры кабат премьерага әзерләнә. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 57 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 20 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 17543 очрагы теркәлде. Аларның 14163 терелгән, 68-е узган тәүлектә. 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы, шул уңайдан Чаллыда да даими рәвештә халыклар дуслыгына багышланган чаралар үткәрелә. Бүген мәктәпләрнең берсендә тематик концерт һәм шәһәрнең иң яхшы укучыларын бүләкләү булды. Төрле халыкларның костюмнарын кигән укучылар күрсәтмә чыгышлар әзерләделәр. Толырак хәбәрчебез материалында. Һәр кемнең үз туган теле бар, әмма бу халыклар дуслыгы өчен киртә түгел. 19-нчы мәктәптә укучылар үзләренең иҗатларын тәкъдим иттеләр. Тематик плакатлар, төрле телләрдә шигырьләр һәм җырлар. 21 январьдан 21 февральгә кадәр туган телләр айлыгы игълан ителде шәһәрдә. Быелгы ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Һәм шушы уңайдан без бу елны шушындый матур чара белән башлап җибәрәбез. Биредә шәһәрнең төрле мәктәпләреннән 30 укучы бүләкләделәр. Аларның һәр кайсысына катнашучы дипломы һәм бүләкләр бирелде. Я готовил плакат. Получается, этот плакат я готовил к родному языку, который празднуется каждые 100 лет. На плакате я нарисовал в центре объединение всех наций и народов. Таким образом я показал то, что это является родной язык. Укучылар һәм чакырылган кунаклар өчен иҗади номерлар әзерләнгән иде. Шәһәр советы депутаты билгеләп үткәнчә, мондый чараларның максаты укучыларга бу дөньяда һәр милләтнең тигез икәнлеген күрсәтү. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Стеналардан су ага, фатирда салкын һәм беркем дә ярдәм итә алмый. Безнең редакциягә ГЭС бистәсенең 9-нчы комплексында яшәүче ханым мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, ул инде берничә ел үз проблемасын хәл итәргә омтыла. Мөмкин булган барлык инстанцияләргә мөрәҗәгать итә, фатирда бу проблемадан котылырга ярдәм итәргә тиешле җиһазлар урнаштыра, тик су һаман да стеналарга агып төшә. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Сейчас в данный момент вот здесь стена 10 градусов. К полу вообще не подойти, здесь холодно, мороз. Лариса Шаязданова 9-3Б 9 катлы йортында соңгы катта яши. Түбәдән су үтүләр капиталь ремонттан соң башланды ди ул. 2015 елда фасадлар җылытылган, түбә яңартылган. Шуннан бирле тәрәзә ягындагы вентиляция трубасы тирәсендә бүлмә арасындагы стена буйлап су ага. Виншахта, она вся течет с этой стороны и со стороны коридора. Потому что она после ремонта капитального, они ее неправильно установили. Вообще пытались вначале меня во всем винить. Даже вот сейчас у меня независимый эксперт работает, он почитал все акты и говорит, в принципе, везде виноваты вы. Сюжет төшерү барышында Лариса фатирына идарә итү оешмасы хезмәткәрләре, шулай ук вентиляция компаниясының техник директоры да килде. Ул бу фатирда вентиляция белән проблема юклыгын белдерде. Төзексезлекләр астагы катагы күршеләрдән булырга мөмкин. Каждый закрыл свои окна, поставили пластиковые окна, то есть притока воздуха нет. Вентиляция у нас приточно-вытяжная, вся любая вентиляция, хоть механическая, хоть естественно побуждение гравитационное, то есть они работают от притока воздуха. Есть приток, есть вытяжка. Вот. Если у нас нет притока воздуха этажами ниже, то страдают верхние этажи. Чаллыда үз проблемасы белән идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иткәч, бу хәл фатирда каплагыч, клапан һәм радиатор булмау аркасында килеп чыккан дип аңлаттылар. Шулай ук 11 ел элек проект буенча фатирның үзгәртү вакытында батарея киселгән. Хуҗа хатын үз хисабына яңа радиатор һәм клапан урнаштырылган, ләкин хәл үзгәрмәгән. Стена как текла, течет. Угол как протекает, течет, так и течет. В квартире, в принципе, это все соседи этого дома могут сказать, что холодно, тепла не поступает сколько положено и нету нормальной горячей воды.
Фотор хуҗасы үзе түбәгә менә һәм вентиляция шахтасыннан пенопласт белән тыгылган видеога төшерә. Шоллы идарә итү компаниясе хезмәткәрләре шул рәвешле проблеманы хәл итәргә булышырлар дип өметләнә. Бу чынлап та булыша, ләкин фатирда сулап булмый башлый. Пенопласт алынганнан соң фатирда яңадан су басулар башлана. Идарә итү компаниясендә безгә һава шартлары яхшыргач проблеманы хәл итәчәкләрен белдерделәр. Со своей стороны управляющая компания, и этот акт имеется на руках у собственника, обязуется произвести герметизацию утепления межпанельного шва с уличной стороны и произвести специальное обследование центрального канала вентиляционной шахты, который проходит через данную квартиру. После заключения специалистов мы уже примем решение и в ближайшие благоприятные погодные условия произведем все необходимые виды работ. Декабрь айында Лариса Шаязданова торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре өчен 9000 сумнан артык акча түләгән. Аннан башка түзеп торырга теләге юк. Ул бәйсез эксперт хезмәтләреннән файдаланган һәм проблеманы су таша хәл итәргә җыена. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Данил Фролов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләрбез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки, нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Бәйрәм көннәрендә Шолда күп функцияле үзәкнең эш графигы үзгәрәчәк. 21 февраль көне бирдә ял көне дип игълан ителгән. 22 февраль көнне офислар эше 1 сәгатькә кыскартылган. Ягъни Шоллы һәм Тукай районының күп функцияле үзәк филиаллары 8-дән 16 сәгатькә кадәр эшләячәк. 23 февраль ял көне булачак. Хатлар, музыка һәм актерлар, татар драма театры кабат үзенең тамашачыларын сөендерә. Труппа танылган татар язучысы Аяз Гыйләҗев хатлары буенча «Минем кадерлем» дип исемләнгән спектакльне әзерли. Тамашаны зур залда түгел, кече залда күрсәтү планлаштырыла. Шолы тамашачыларын тагын нинди яңалыклар көтә? Толырак алдагы материалыбызда. Танылган язучы Аяз Гыйләҗев үзенең сөеклесе Нәкыягә хатларны Карагандада сөргендә булганда җибәрә. Сәнгать җитәкчесе Олег Кинжагулов бу хатларны укып гашыйк булуын һәм авторның киң фикерләвенә гаҗәпләнүен белдерә. Язучы хатларны ихлас итеп чын күңеленнән язган. Аяз Гыйләҗевнең мирасын укыганда миңа менә аның 50-55 еллардагы Нәкыягә багышланган хатлар ошады. Чөнки анда менә аның фикер йөртүе, аның киң карашы, менә шуны укыгач, ничектер шундый тәэсир калдырды ул. Башыма шундый фикер килеп әйтәм, әйдә спектакль чыгарып карыйк. Спектакльдә бары тик 2 артист, Ират һәм хатын-кыз актер гына уйнаячак. Ират ролендә Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Инсаф Фахретдинов, хатын-кыз ролендә республиканың атказанган артисты Алсу Хабетдинова. Актерлар Аяз һәм Нәкыяне уйнамаячак. Алар шул чор кешеләрнең тупланма образы булып торачак. Әзерләнәбез. Әле безгә шушы кичкенә залда әле бу беренче эшебез. Шуңа күрә әле бу залның утларын да туярга, тавышын да туярга, ахаңын да туярга әле җайлашабыз. Спектакльдән тыш тамашачыларны тамаша барышында уйнап торган тере музыка да шаккатырачак. Беренче тапкыр эшлибез инде Олег Мудиярович белән бу елны. Ул бүтән төрле бөтенләй миңа бүтән яктан ачты бу күренешләрне. Спектакльнең премьерасы 3 һәм 4 мартта Татар драма театрының кече камера залында булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Якынлашып килүче бәйрәм уңаеннан яхшы кәеф һәм бүләкләр күңел радиосы янәдән үз тыңлаучыларын сөендерде. Салкын һава торышы булга карамастан диджейлар радиодесант акциясын оештырды. Машина йөртүчеләр өчен радио шакот сүзе яңгырады һәм билгеләнгән урыннарда иң җитезләрне көттеләр. Барлык җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләргә ия булды. Күңел
күңелдәшләребезгә рәхмәт. Алар барысы да киләләр, елмаялар. Без аларга әлбәттә җавап кабул итәрбез, тапшырабыз. Бу уен инде эшнән дә безнең радио тыңлаучыларыбызның күңелләренә үтеп кергән. Күптәннән алар аны яраталар, көтеп алалар. Һәм бүген дә бик күңелле матур узды әлеге бәйрәм. Радио тыңлап бара идем, менә ишеттем дә килдем. По пути кирип чыгарга булдым. Сезне күрдем дә. Иптәшемне эшкә төшердем. Обед вакытында эштән китеп кенә. Случайно гына кердем. Ишетеп, ир-җегетләрне армиядә служить иткәннәрендә, хезмәт итмәгәннәрендә барсында уйлыйм. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барлык ир-атларны якынлашып килүче бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Приглашаем на всероссийскую выставку «Стройэкспо Татарстан-2021» с 3 по 5 марта. ВЦ «Экспо Кама». Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.